Хәзерге вакытта без Казанның Гладилов урамында күргәнебезчә, менә монда инде асфальт салырга әзерләнәләр. Юл катламына менә шулай сумала җәеп чыкканнар, әйбәт ябышсын өчен. Инде бу якта техникалар тулысынча әзер һәм күргәнебезчә инде менә асфальт тиягән КАМАЗ да килеп җиткән. Быел Татарстанда юл эшләренә 37 миллиард сум акча каралган. 50 километрдан артык яңа юл салыначак. Тагын 700 чакрымнан артык юл ремонтланырга тиеш. Шулай ук 6 яңа күпер төзелә. Моннан тыш президент программасы буенча 1000нән артык ишегалды юллары тәртипкә китереләчәк. Республика Татарстан реализует. Татарстанда Россия дәрәҗәсендәге имин һәм сыйфатлы юллар проектын гамәлгә ашыру дәвам итә. Хәзер без инде норматив күрсәткечләргә якынлашабыз. Илкүләм проект башланганнан бирле республикада 700 километрдан артык юл ремонтланган. Юл төзүчеләр алдында зур эшләр тора. Татарстан аша үтүче М7 трассасының Чаллыдан башкасына кадәр өлеше киңәйтелергә тиеш. Там сейчас дорога М7 является третьей технической категорией. Башкортстан чигенә кадәр 4 полосалы юл булачак. Шулай ук Чаллы һәм Түбән Кама шәһәрләрен уратып узучы юлда төзеләчәк. М12 трассасының түләүле өлешенә килгәндә, әлегә аны Мәскәүдән Шәле-Баулы трассасына кадәрге участок дип атыйлар. Идел аша яңа күпер дә кирәк була. Әлегә аның урыны билгеле түгел. Белгечләр 15 төрле вариантны карый. Из 15 вариантов мы должны выйти. Алар арасыннан иң кулай вариантлар өйрәнелә. Беренчесе 2 километр озынлыктагы асылмалы күпер, икенчесе Котлова-Костеневи аша 1,5 километрлы балкылы күпер. М12 трассасы һәм Идел аша күпер 2024 елга төзелеп бетәргә тиеш. Бу магистраль Европа белән Көнбатыш Кытай арасындагы континенталь юлның бер өлеше. Ул Казаннан Мәскәүгә 6 сәгать ярым эчендә барып җитү мөмкинлеген бирәчәк. Ил буенча 2 триллион сумнан артык акчаны янга калдырырга ярдәм итәргә тиеш. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.